Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Саклануның иң кулай юлы прививка ясату. Йөрергә маскалар белән, социаль дистанцияны сакларга. Республикада коронавирус белән бәйле вазгыять турында Илдар Сафиуллин. Бүтін ил журналистлары Казанга медиа-форумга җыелды. Безгә бер максат куеп, яңа специалистлар, яңа кадрлар әзерләп, бергәләп бүтән площадкаларда эшләргә һәм безнең укучыларга, караучыларга барып җитәргә кирәк. Төбәк массакүләм мәгълүмат чаралары пандемия чорында ничек эшли? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Аңлатмаганнар, кисәтмәгәннәр, көпә көндез гаражларын җимергәннәр, хуҗаларны эшләргә белми. Бер нинди аңлату юк. Менә 3нче көн рәттән җөрибез. Ничек итеп бу гаражлар кызыл линиягә эләккән? Кем гаепле? Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Коронавируска каршы вакцина алу өчен мөмкинлекләр орта. Казанда бүгеннән прививканы мәдәният йортларында да ясатырга мөмкин. 4 шундый яңа нокта ачтылар. ПЦР-тест белән бәйле яңалык та бар. Аның нәтиҗәләрен дәүләт хезмәтләре порталына урнаштыру вакыты озайтылды. Роспотребнадзор белгечләре исә коронавирус белән бәйле вазгыять әлегә тотрыклы ди. Шулай да саклык чаралары турында онытмаска киңәш итәләр. Илдар Сафиуллин тулырак. Темп прироста составляет 0,2%. Отмечается стабилизация процесса. Күрсәткечләр тотрыклы. Ковид госпитальдә урыннарны арттырырга ихтияҗ юк дип белгечләр. Хәзер республика хастаханәләрендә 4000 якын кеше коронавирустан дәвалана. Бүгенге көнгә 813 мең татарстанлы прививка ясаткан. Якынча 580 меңе икенче компонентын алган. Шул вакытта белгечләр коллективтагы 60% иммунитетка гына ышанып тормаска өндәй. Давайте не будем вот как-то подчеркивать каждый раз 60%. Һәр вакыт 60% турында сызыклап торырга кирәкми. Берәүләр прививка ясатканда калганнар көтеп торырга тиеш булып чыга түгелме соң? Калган 40% кешенең вирус ничек кичерәчәге билгесез бит әле. Бүген Казанда тагын 4 прививка ясату пункты ачыла. Ленин, Мәскәү, Сәйдәш һәм Залесный мәдәният үзәкләрендә. Алар эш көннәрендә хезмәт күрсәтәчәк. Люди, вот, например, пришли гулять. Кешеләр ял итәргә, һава суларга чыккан җирдән дә күреп киләләр. Вакцина ясатучыларга уңайлы. Это очень удобно. Бик уңайлы, әллә кая еракка барып йөрисе дә юк, якында гына килдең дә ясаттың. Җайлы оештырылган хастаханәгә барасы да юк. Мин әле яшь бала белән алга таба да ясатырга уйлыйм. Хәзер республикада барлыктыр вакциналар да бар. Күп кеше кем теләми килергә хастаханәләргә. Теләми. Уйлый анда бик күп ковид, анда нәрсәдер начар аварга ярар. Бернинди проблем без күрмибез, шуның өчен без ачабыз яңа вакцинация пунктларны. Спутник Лайтка килгәндә белгечләр аны вакцинаны кабат ясатучылар өчен тәкъдим ителүен искәртте. Ул беренче прививкадан соң 6 ай узгач кадатыла. Әлегә республикада Спутник Лайтка зур чиратлар күренмәй, чөнки 2 ел элек халык актив төстә прививка ясата башламаган иде. Өлкәннәр булса, карагыз аларны. Сездә берәр нинди температура булса, аларга кирәкми килергә. Бәйрәмләргә, белмим, булай гына карарга, саклагыз аларны, калдырыгыз өйдә аларны. Чөнки өлкәннәргә ковид бик куркыныч. Бик күп проблемалар үтия, йөрәк авырулар, бик күп авырулар башлыйлар ковиддан соң. 1 сентябрьдә мәктәпләрдәге линейкаларга прививка ясаткан ата-аналарны гына кертәләр дигән сүзләр дөресме? Роспотребнадзор вәкиле моңа ачыклык кертте. Требования Роспотребнадзора аналогичны прошлому году. Это проведение праздничных мероприятий 1 сентября. Андый таләп юк. Тантана ачык һавада оештырыла. Мәктәпләрдә кешеләр бер урында күпләп җыелмаска тиеш. Саклык чараларын үтәү мөһим. Авыру билгеләрен ачыклау өчен уку йорты бусагасыннан ук температураны үлчәп кертәчәкләр. Ягъни барда узган уку елындагы кебек. Роспотребнадзорның тагын бер яңалыгы. Бүгеннән башлап прививка ясатмаган кешеләр чит илдән кайткач ПЦР-тестның нәтиҗәләрен дәүләт хезмәтләре порталына 3 көн урынына 4 көн эчендә урнаштырырга тиеш. Никадәр генә кабатлау булып тыелмасын, саклану дигән сүз бүген көн үзәгендә. Моның өчен теләсә кайсы бинага килеп кергәндә битлек кияргә һәм әлбәттә махсус сыекчадан файдаланырга кирәк. Миндә шулай ук әлбәттә тән температурасында даими рәвештә үлчәп туру зарур. Тәртип кергез. Сакланганны саклармын дип юкка гына әйтмәгәннәр. Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахматов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда коронавирус йоктыруның 53 яңа очрагы теркәлгән 10 кеше хастаханәдә, 43-е өйдә дәвалана дип хәбәр итә республика штабы.
Россияда да аурушылар саны ортқан сыңғы тәулік ішінде 20564 кіші. Идел бойы федералы округы төбәкләрендә коронавирус белән аурушылар саны буенча Түбән Новгород өлкәсендә аеруча күп. Тәүлегенә 535 ауру. Башкортстанда 257, Удмуртиядә 154 очрак. Шәһәр читендә бистәләр төзелешендә тәртип урнаштырырга, йортлар белән бер рәттән социаль корылмалар, юлларда салырга, эш урыннарда булдырырга. Бүген Рөстәм Миңнеханов төзелеш өлкәсе белгечләренә шундый бурыч куйды. Президент катнашында Казан дәүләт архитектура төзелеш университетында агломерацияләр һәм транспорт инфраструктурасы үсеше буенча фәнни семинар узды. Белгечләр фикерен Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Мы обучаем студентов моделировать и создавать изделия. Казанның архитектура төзелеш университетында президентка яңа ачылган 2 үзәкне күрсәтәләр. Берсе төзелештә цифрлы технологияләр, икенчесе проектлар ясау буенча. Бүген монда Татарстандагы агломерацияләр үсеше һәм транспорт юллары турында сөйләштеләр. У нас в республике 3 большие агломерации. Безнең республикада 3 зур агломерация бар. Иң кыен хәл Казан агломерациясендә. Башкала 5 район эчендә кала бирә. Фәрит Ханифов әйтүенчә, башкалага транспорт коллапсы яный. Тармак министрлыгы тарафыннан Казанга керү-чыгу юллары җентекләп өйрәнелгән. 5 юлга кичекмәстән алмаш юл төзергә диләр. Казан үзәгеннән ярты сәгатьтә шәһәр читенә кайтырга мөмкинлек бирүче түләүле магистральләр хәлне яхшырта алыр иде дип тәкъдим итәләр. Ә президент бу мәсьәләдән чыгу юлы түгел ди. Какие-то транспортные вопросы решили, социальные вопросы. А люди где будут работать? Все не в город будут ездить. У нас не только школы, какие-то образовательные центры надо создавать. Выносные трассы нас не спасут. Рөстәм Миңнеханов шәһәр читендә юл төзүгенә җитми, эш урыннары кирәк ди. Казан белән аңа якын районнар арасында сәнәгать мәйданнары булдырырга тәкъдим итә. Чөнки кеше шәһәргә эшкә килә, ә шәһәр читендә эш булса, иртәки чакрымнарга сузылган бөкеләр булмас иде ди ул. Татарстан хәбәрләре тапшыруында без Салмачы белән Күйек бистәләрендәге бөкеләрне бер тапкыр гына күрсәтмәдек. Мондый хәлләр киләчәктә булмаска тиеш ди президент. Чит илләр тәҗрибәсен өйрәнергә чакыра. 5 точек притяжения сделали, чтобы Япония как-то разгрузить топливо. Наверное, нам тоже надо понимать, как все это будет происходить. Залда утыручы төзүчеләргә, проектлаучыларга Рөстәм Миңнеханов агломерацияләр үсеше планы проектын төзергә кушты. Дөрес төзергә кирәк, дөрес законнар булырга тиеш, нормативный база булырга тиеш. Төзисең икән, уйла, нинди юллар булырга тиеш, төзисең икән, уйла, нинди транспорт булырга тиеш. Төзисең икән, уйла, ничек кешегә эш бирергә, анда торучыларга, алар тине монда чапмасыннар өчен. Шуңа кирәк ул, системная бер инде ул фән. Республикада агломерацияләр үсешен контрольдә тотучы тулы бер система булырга тиештеләр университетта. Аның максаты уйлап төзү һәм бүгенге бик күп бистәләрдәге кебек хәлне булдырмау. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Кыяшлы шәһәр микрорайонында ни өчен мәктәп төзергә урын калмаган Финика компаниясын оештырган Кирилл Доронинны ничек кулга алганнар? Булар турында Реальное время интернет газетасынан укыгыз. Казанның космонавтлар урамындагы бер гаражның арткы диварын җимереп киткәннәр, аның хуҗалары ярдәм сорап безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Бу гараж кооперативы янәшәсендә төзелеш эшләре башланган. Татарстанның төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе заказы буенча. Хәбәрчебез Фәйрүзә Мәҗитова дивар җимерелү алар аркасында булуын ачыклады. Тик бу идарәдә безнең бернинди гаебебез юк дип белдерделәр. Ничек шулай килеп чыккансың? Кем хаклы, кем гаепле? Бу турыда киләсе материалда. Без килгәндә шушы стена батылган южы. Гаражларның бер дивары җимерелүен күреп, хуҗалар шакката. Иң гаҗәбе аларны беркем дә бу хакта кисәтмәгән. Бернинди аңлату юк. Менә 3нче көн рәттән җөрибез. Менә бу тишекләр, хәзер яңгырлар, карлар ява башласа, без аны ишәтербез белмим. Бу гаражны Исламия ханым Ире Харис белән 25 ел элек сатып алган була. 2009 елда җире белән бергә рәсмиләштерәләр. Барлык документлары бар. Анда элек Гвоздный заводы. Кадак заводы. Без килгәндә гаражны карара килгәндә без алдык 96-да гаражда. Бу аннары бетте. Менә шуннан бирле монда бер нәрсә юк. Менә 21-нче елда стойка башланды менә. Бер айлы гаражлары ишегендә белдерүгә тап булалар. Анда хуҗаларны Татарстанның төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсенә чакыралар. Барганнар, анда гаражларның арткы дивары әлеге оешма җиренә кереп төзелгәнен әйтәләр. 1 августка кадәр мәсьәләне хәл итәчәкбез дип килешкәннәр. Тик 27 июльдә шушы хәл килеп чыга.
Эта работа, честно говоря, это просто безалаберность. Бу эш вайымсызлык, артқы диварны җимермичә җайлап кына да сүтергә булыр иде. Гаражлар артында Татарстанның төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе заказы буенча төзелеш бара. Яңа бина салачаклар, аңарчы искеләрен сүтәләр. Гаражлар аларның берсенә терәтеп төзелгән була. Шуны белә торып, ни өчен җимергәннәр соң? Без салыначак бинаның техпаспортында күрсәтелгән телефонга шалтыраттык. Вызываемый абонент не отвечает. Телефонны алмагач, төзелеш урынына кереп сөйләшмәкче булдык. Капканы ябып куйдылар. Мондый очракларда закон кем ягында? Шундый сорау белән юристларга мөрәҗәгать иттек. Бу кеше, димәк, законлы хуҗа, бу кешенең имуществосына беркем дә тиергә дә мөмкин түгел. Әгәр дә бу вакытта инде суд карары булмаса, бу имущество беркем дә тиергә мөмкин түгел. Беркем дә гаражларны җимерергә теләми диделәр безгә дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсендә. Алар үз участокларында иске бинаны җимергәндә генә аның бер дивары гаражлар белән уртак булуын күреп алган. Мы, соответственно, сносили то здание. Без үз участогыбызда үзебезгә тиешле бинаны җимердек. Бу эш өчен бөтен рөхсәт кәгазьләре дә бар. Без гаражларның бер дивары булмавын үз бинабызны сүткәч кенә аңладык. Идарәдә аңлатуларынча иске бина дивары уртак булган. Үз заманында гаражларны шулай төзегәннәр. Ә бинаны сүткәч гаражлар да бер стенасыз кала. Хәзер төп сорау, кем аны торгызырга тиеш була? Пока не могу комментировать это. Не знаю. Гараж хуҗалары полициягә мөрәҗәгать иткән. Алар үз хукуклары бозылган дип саный һәм гадиллеккә суд аша ирешергә җыена. Ә диварны җимерүче идарәдә проблеманың шишелеше ике як өчендә уңай булуга ирешәчәкбез дип белдерәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шәймиев видеолемтә аша ЮНЕСКО Халыкара мирас комитетының 44-нче сессиясендә катнашты. Үз чыгышында Татарстан президенты киләсе 45-нче сессияне Татарстанда үткәрү турында карар кабул итүләре өчен рәхмәт белдерде. Мондый чараны үзебездә оештыра алу безнең өчен зур дәрәҗәдә, шул ук вакытта зур җаваплылык диде ул. Чараны тиешле югарылыкта уздыру өчен бар шартлар да тудырылачак дип ассызыклады. Минтимер Шәймиев исә ЮНЕСКОның халыкара аралашу буенча ирекле илчесе буларак 45-нче сессияне бөтен дөнья мирасын саклауга мәдәни аңлашу аша дигән шигырь астында уздырырга тәкъдим итте. Уверен, 45-я сессия юбилей конвенции станет конструктивной площадкой для взаимодействия государств в целях достижения общих задач по сохранению бесценного наследия народов мира. Мной, как послом доброй воли ЮНЕСКО по межкультурному диалогу, предложено, чтобы 45-я сессия Комитета всемирного наследия и все связанные с ней мероприятия прошли под объединяющим лозунгом «Межкультурный диалог как императив сохранения всемирного наследия». Яшьләрне, пенсионерларны һәм күп балалы гаиләләрне нинди проблемалар борчый? Бүген республиканың иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре тиз арада хәл итүне таләп итә торган мәсьәләләрне билгеләде. Бердәм Россия, Бөтен Россия сәяси партиясенең Татарстан төбәк бүлеге сәркатибе, Татарстан дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җәмәгатьчелек белән очрашты. Республиканың коммерцияле булмаган 50-гә якын оешмасы белән партнерлык турында килешүләр имзаланды. Үзләрен борчаган сораулар турында сөйләргә коммерцияле булмаган оешма вәкилләре килгән. Россия пенсионерлары берлеге вәкилләре өлкән яшьтәге кешеләргә спорт белән шөгыльләнү өчен урын табу кыен булуына борчыла. Бушлай секциялар юк, әтүләүләренә эләгеп булмый диләр. Попробуйте попасть на занятия. Беренчедән, алар кыйммәт, икенчедән, анда безгә сезнең өчен вакыт юк диләр. Барлык спорт комплексларына өлкән яшьтәгеләргә аерым вакыт бирү бурычын куюны сорыйбыз. Үз проблемасы белән республиканың яшь галимнәре дә мөрәҗәгать итте. Алар сүзләренә караганда нәтиҗәле эшләү өчен дәүләт ярдәме кирәк. Не хватает некоторой такой поддержки. Ярдәм җитми, кешеләр фән белән шөгыльләнергә тели, югары уку йортларына укырга бара. Тик тикшеренүләргә финанслау җитми. Ярый әле грантлар я стипендияләр булса. Фәрит Мөхәммәтшин белән очрашуга 2 дистәдән артык коммерцияле булмаган оешма вәкилләре килде. Шулай ук үз мөрәҗәгатьләрен видео элемтә аша җиткерәләр. Сораулар төрле: уңайлы мөхит, авыл туризмын үстерү, күп балалы гаиләләргә һәм фермерларга ярдәм турында. Конечно, проблемы есть. Әлбәттә проблемалар бар. Авыллардан кешеләр шәһәрләргә күпләп китә. Аларны ничек тә булса авылларда калдыру өчен махсус программа эшләргә кирәк. Мы давно просим о том, чтобы был единый закон о многодетных. Без тамашачыларның база җыелмасы турында Бердәм Россия законы булдыруны сорыйбыз. Ә хәзергә ул төрле төбәкләрдә төрлечә. Кайдадыр күбрәк, ә каядыр азрак. Без моны дөрес дип санамыйбыз. Фәрит Мөхәммәтшин барлык тәкъдимнәрне өйрәнергә шандырды. Зафиксировали
Как я сказал, блефовать не будем, то несусветное, значит, невозможно, конечно, принять не просто, под них финансы надо, но все, что можно будет решить, где-то поддержать, мы обязательно доведем до президента, до правительства нашей республики. Если потребуется законодательной инициативы, выйдем. Кабул ителгән барлык тәкъдимнәр буенча Бердәм Россия партиясе халык программасын формалаштырачак. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зәйтинов, Яңа Гасыр каналы. Казан спортчысы фехтование ұстасы Марта Мартьянова Токиода узучы Олимпиадада оягын ауырттырған килеште жеңуге иреште. Бу шын мәгънәсендә батырлык. Россия президентының матбугат хезмәте җитәкчесе Дмитрий Песков шулай дип белдерде. Татарстан вәкилләре Токиода 2нче медален яулады. Татарстан кызы Марта югары нәтиҗә күрсәтеп финалда җиңеп чыкты. Дөрес ярыштан соң чемпион кызны коляскада алып китәргә туры килә. Ул ярышка чыкмаса, ил командасы медальсез калган булыр иде. Алтын медаль иясе Марта Мартьянова Казанга иртәгә кайтачак. Отлично, чувствую, тем более сейчас. Үземне бик яхшы хис итәм, мондай уңыштан соң бигрәк тә бу лаеклы җиңү булды. Олимпия уеннарынан Татарстанга кайтучы спортчылар да бар. Казан халыкара аэропортында Зилә Батыршинаны тантаналы рәвештә каршыладылар. Ул Олимпиадада стендка атуда скит күнегүендә катнашкан иде. Аны тәбрикләргә якыннары, дуслары җыелган, медаль яуламаса да зур тәҗрибә туплаган. Было очень волнительно для меня. Барысы да минем өчен яңа, дулкынландыргыч иде. Мөхите гел башка төрле анда. Ни булса шул булды, борчылу да нәтиҗәдә чагылыш тапты әлбәттә. Жан исәп нәтиҗәләре Төмән өлкәсендәге татарларның шул ук санда калганын күрсәтер. Бу өлкәдәге татар иҗтимагый оешмаларының координация советы рәисе Ринат Насыров бүген шундый фаразын җиткерде. Ул Татар информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә онлайн төстә катнаша. Төмән өлкәсендә 160 меңгә якын татар яши, аларның 60 меңнән артыгы Себер татары. Авыл җирләрендә тел сакланган, тик әдәби телләре камил түгел ди Ринат Насыров. Алар туган телен авыл җирендә компакт бөтенесе беләләр. Үзгәрешләр бар. Әдәби телендә бүгенгә без мәктәптә укытабыз. 2нче класстан по-моему башлана, кайдыр бүтәнрәк. Анда әдәби теленә кирип баралар. Бер кашан да әдәби теле бүгенгә авырлык китермәде Себер татар теленә. Һәр вакыт ярдәмчелек булды. Аның аркылы без аралаштык, аның аркылы без үзебезне татар халыгы дип күрдек. Быел Төмән өлкәсендә Милли мәдәни автономия, мәгариф департаменты, милләт эшләре буенча комитет белән берлектә башлангыч сыйныф татар теле укытучыларын әзерли башлаганнар. Бу эшне системалы итү кирәк диләр. Монда бик күп эшләр, чөнки мәдәнияткә килеп кагылсаң, ул мәктәпләрдән тыш мәдәниятләрдә әле бер дә соңгы 15-20 елда татарлык чаралары, ниндидер программалар, ниндидер метод китаплары дигәндәй мәдәният яктан юк безнең өлкәдә. Ни өчен тамашачы татар начар яңалыкларны күбрәк карый, ялган мәгълүмат таратучыларга карата нинди чара күрергә? Бүген бу хакта Казанда үткәрелгән Бөтен Россия инфорумында фикер алыштылар. Татарстанга илнең зур медиа холдинглары җитәкчеләре һәм мөхәррирләре, төбәкләрдә эшләүче журналистлар җыелды. Пандемия бик күп өлкәләргә аеруча каләм ияләре эшчәнлегенә зур йогынты ясады диләр. Бүгенге вазгыятьтә журналистларга ничек эшләргә? Булар хакында мастер-классларда сөйләделәр. Люди задумались, а почему написали вот не по-русски, не по-татарски? Татарстанда булгач төп игътибар милли контентка. Бөтен Россия дәүләт телерадиокомпаниясенең төбәк департаменты җитәкчесе Рифат Сабитов ни өчен очрашуның исеме Public Talk, ачык сөйләшү түгел дип шаярта. Россия журналистикасында ят сүзләр күп булудан алып, ковидка хәдәр күтәрелгән мәсьәләләр мөһим, уртаклашасы фикерләр күп. Иртәнге очрашуның темасы коронавирус шартларында эшләүгә багышланган иде. Пандемия чорында масса күләм мәгълүмат чараларының 40%-ында хезмәткәрләр кыскартуга дучар була. 44 төбәк басмасы ябыла. В Татарстане у вас мощнейшие СМИ. Мин Татарстанны һәр вакыт үрнәк итеп китерәм. Сездә бик көчле масса күләм мәгълүмат чаралары эшли. Татар телендә генә түгел, башка телләрдә дә. Моның кадәр күп милли мәгълүмат чарасы бүтән бер төбәктә дә юк. Пандемия шартларында да эштән туктамадылар. Эшнең төрле ысулларын, бүтән форматларын таба алдылар. Кызыл зонада эшләү вакыйгалар үзәгендә булу замана журналисттан яңадан яңа һөнәрләрне үзләштерүне таләп итә. Пандемия белән көрәштә 50 каләм иясен югалттык диләр очрашуда. Россиядәге журналистларның 60% прививка ясаткан инде. Очрашуда ТНВ директорының да моңа зур өлеш керткәнен билгеләп үттеләр. Берем пример
Илшат Юнусовичтан үрнәк алабыз. Беренчедән бу шәхси батырлык, икенчедән зур профессиональлек. Җитәкче үзе мәгълүмати сугышка бара һәм хезмәт коллективында үзе белән ияртә. Тәҗрибә алмашу төрле мастер-классларда дәвам итә. Менә монда хокукый темаларга язучы журналистлар өчен тренинг, ә күрше бүлмәдә цифрлы журналистика хакында фикер алыштылар. Бүген бер юлы берничә форматта эшләргә кирәклегенә басым ясалды. Кулында телефон булган һәр кеше контент булдыра ала диделәр. Безнең телеоператор видео төшергән арада мин истәмә контентны менә шушылай телефон экранына яздырып бара алам. Бүген һәр журналист шушындай мөмкинлектән файдалана ала. Ничек техник чаралардан шул исәптән телефоннан кулланырга журналистларны мастер-классларда өйрәттеләр. Бүген ничек эшләргә, яңа шартларга ничек яраклашырга, шул сорауларга бергәләп җавап табу өчен журналистларга аралашу һәм тәҗрибә алмашу кирәк. Җәмгыятьтәге үзгәрешләрне тоймыйча, бу өлкәдә эшләп булмый. Почему на такую информационную иглу, которая только негатив несет, так быстро подсаживается общественное сознание? Фейк мәгълүмат таратучылар турында да сүз булды. Алар арасында Instagram сәхифәләрен һәм YouTube каналларын алып баручылар да, ялган мәгълүмат таратучы басмалар да бар. Миллион тапкыр мәгълүмат саны арта. Шушы санда ничек, кайсысын алырга, кайсы дөрес, ачыктан ачык һәм талантлы сөйләр өчен бик тәҗрибәле кадрлар кирәк. Шундый кадрларны үстерү, профессиональ итеп әзерләү бу рәсми мәгълүмат чыганакларына ышанычны кайтарга ярдәм итәчәк. Фейклар күп булса да, соңгы арада уңай динамика күзәтелә башлады диләр очрашуда. Профессиональ журналистиканың абруен күтәрүгенә түгел, саклап калу да мөһим. Бу безнең очрашу менә бу проблемаларны күтәрде һәм әлбәттә без аны киләчәк эшебездә үзебезгә бер максат куеп, яңа специалистлар, яңа кадрлар әзерләп, бергәләп бөтен площадкаларда эшләргә һәм безнең укучыларга, караучыларга барып җитәргә кирәк. Республика Татарстан может стать пилотной площадкой. Журналистлар һәм мәгълүматны кабул итүче тамашачылар өчен Татарстанда белем бирү платформасын булдырырга килештеләр. Анда ялган мәгълүматны чыннан аерырга, хәбәрләр агымын анализларга өйрәтәчәкләр. Маркевич Александр Александрович, аның белән бергә оештырып беренче укуларны уздырабыз. Аннан соң аның язылган китаплары бар, аларны чыгарабыз. Төрлечә яңа формалары бар. Аны эшләтергә кирәк, менә урынына җиткереп, әле көне әйтелмәгән кайчан беренче укыту була. Булачак, менә шул бәлкем язга кадәр яз башларында менә беренче укыту уздырырга дип уйлыйбыз. Яңа проект профессиональ журналистиканы югары дәрәҗәгә күтәрергә, фейк мәгълүмат таралуны киметергә ярдәм итәчәк. Узган ел бөтен ил буйлап 35 мең шундый ялган хәбәр таралу очрагы теркәлгән. Ни өчен җәмгыятьтә мондый төр мәгълүматка ихтыяҗ барсың? Моның сәбәпләрен ачыклау һәм юк итү өчен күп эшләргә кирәк әле. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Кичен исә Бәллүр каләм конкурсы җиңүчеләрен бүләкләделәр. Пандемия шартларында һәм элеккеге традицияны кире кайтарып, тантана ачык һавада уза. Конкурска быел 2000-гә якын эш кабул ителгән, көн-төн даими халыкка мәгълүмат җиткерүчеләр, социаль проблемаларны хәл итүдә дә ярдәм итүчеләр бүгенге тантанага бөтен республикадан җыелды. Дәрәҗәле бүләкләргә кемнәр лаек булды? Гран-прига кайсы каләм иясе лаек? Илгиз Шәкүров иң яхшылар турында. Казанның фестивальный бульварын бүген журналистлар басып алган. Бирдә үзләренең урамнарын булдырганнар. Исеме дә үзенчәлекле Смешная улица. Бирдә басма матбугатка язылырга, радиодан көн саен тыңлаган диджейларны очратырга, телевидение йолдызларын күрергә мөмкин иде. Барсында Бәллүр каләм конкурсы берләштергән. Китап радиосын тәкъдим итәм, күптән түгел генә ачылган әлеге радио бүгенге көндә үзенең тыңлаучыларын тапты. Аллага шөкер, без менә Инстаграмда да, Телеграм каналда, интернетта 98.6 FM яшьлегендә сөйлибез. Казан халкын һәр нокта җәлеп итә. Әтиәниләр һәм балаларның игътибарын Шаян ТВ яулап алган. Безнең Шаян ТВ каналында бик зур яңалык бар. 1 август көнне Шаян Хаус дигән TikTok фабрикасы ачылачак. Бу нәрсәне аңлата? Без инде әлбәттә балалардан артта калырга тиеш түгел. Без балалар белән бергә атлыйбыз. Бүгенге көндә сер түгел безнең күп кенә балаларыбыз TikTok кушымтасында утыралар. Бәллүр каләм конкурсының быелгы җиңүчеләре исә 14 журналист һәм редакция. Тантана район редакцияләренә автомобиль ачкычларын тапшыру белән башлана. Яңа машиналар Чүпрәле, Мамадыш, Яшелүзән һәм Кайбышка кайтып китте.
Быелгы конкурс безнең телеканал өчен аеруча уңышлы булды. Һөнәргә тугрылык номинациясендә легендар дикторыбыз, ярты гасырдан артык гомерен журналистикага багышлаган Рөстәм абый Нәбиуллин җиңде. Мәскәүдәге махсус хәбәрчебез Динә Газалиева исә ТАСС-га 100 ел тулуны иң яхшы яктыртуда иң яхшысы дип табылды. Семтни тапшыру журналисты Илзира Юзаева үз һөнәрендә иң яхшысы. Мин 3 ел дәвамында ел сайын заявка бирдем. Ел сайын менә хәзер мин ел журналисты булам дип өметләнеп тордым, ләкин менә бу ел гына 20 ел үткәч менә шундый бәлүр канатым бар. Җиңүнең иң кадерлесе һәм иң мөһиме үзебезнең редакциянеке Татарстан хәбәрләре, Новости Татарстана һәм ТНВ Планета каналының яңалыклар тапшыруы барысы бергә мультимедияле редакция номинациясендә җиңде. Бу бәйгенең өр-яңа номинациясе. Мин бөтенесен команданы ТНВ каналында тәбриклим. Бу безнең җиңүбез, без яхшы матур контент ясыйбыз бөтен платформада, ТНВ телеканалда да, интернет платформада. Иң яхшы район һәм шәһәр редакцияләре булып Минзәлә һәм Түбән Кама газеталары танылды. Ел операторы Татарстан дәүләт телеканалы операторы Илдар Галәветдинов туган тел номинациясендә Төмән журналистлары җиңде. Аларга бүләкне Дәүләт Совет рәисе урынбасары Марат Әхмәтов тапшырды. Президент каршында телебезне саклау буенча махсус комиссия ешканнан соң, менә мин сезнең бик кирәк икәнегезне таныйм хәзер. Сездән башка бер нәрсә дә эшли алмыйм икән мин. Шуңа күрә һәрберегез белән уртак тел, ниндидер уртак проектлар, уртак гамәлләр табасы килә, сезгә булышасы килә. Быел Гран-при һәм автомобиль иясе Казанские истории газетасы баш мөхәррире Любовь Агеева төп бүләкне премьер-министрның беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин тапшыра. Тәбрик итәбез безнең Гран-при иясе. Пандемия дисеңме, бәйрәмме, алар һәр вакыт алгы сафта. Бүген дә бүләк алырга да өлгерделәр, эшләрендә дәвам иттеләр. Журналист һөнәре алны-ялны белми инде ул. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән мин булыйк. Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышы сезнең гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе кирәк икән сузмагыз. Данил мастерга кичеп торып түләү шарты белән заказ бирегез. Бары тик июль азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Шкаф купеның иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер, телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава, яңгыр явачак 27 градус җылы. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы урыны белән яңгыр, температура 26 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида шулай ук явым-төшемнәр, җылылык 27 градус. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта сүрән көн урыны белән яңгыр явачак, температура 26 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә яңгыр көтелә 27 градус җылы. Чистая Нурлат Мамадыш, Чирмешәндә болытлы явым-төшемнәр, температура 26 градус. Төнлә республикабыз буенча 11-16 градус җылы. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, көндез 26-28 градус җылы. Җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашларга кадәр.